Шушы матур җомга кешендә сезне Саба дулкыннары телевидениесе кайнар сәламли. Бүген 11 апрель кешендә атна информацион программасының чираттагы чыгарылышы. Җирлегебездә язгы ярминкәләр гөрләп үтте. Мәктәп укучылары ожаган уенында көч сынашты. Әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Узган шимбәдә районыбызда язгы ярминкәләр гөрләде. Байлар сабасында һәм Шәмәрдәндә 80ннән артык сәүдә ноктасы халкыбызга авыл хуҗалыгы товарларын һәм продукцияларын тәкъдим итте. Шәхси эшмәкәрләр, үз мәшгульләр, аерым шәхси хуҗалыклар да үзләре җитештергән товарлары белән сату итте. Сабаның Аргамак картодромында үткән ярминкәдә сатучылар һәм сатып алучылар белән Гөлназ Гатауллина аралашты. Язгы ярминкәләр район халкы тарафыннан һәр вакыт көтеп алына. Көзге кышкы айлардан соң бер яңадан уяну кебек ул. Кибеттән кибеткә чапканга караганда бөтен аласы килгән товарны бер урында күпләп күрү, чагыштырып карау мондый җирдә аеруча җайлы, ягъни сайлау мөмкинлеге зур. Быел һава торышы да кояшлы, җылы туры килде, җиле дә аз гына исте. Ярминкә үзе дә бу юлы күпкә бай, халык та күп. Инде сәүдә рәтләре буйлап китсәк, монда машина салам пешән, утын такта, төрлесеннән ашлык, борчак, хәтта кукурузда алып килгәннәр. Бәрәңге, ите, сөте, алардан ясалган ризык, колбаса, козылык, йомырка һәм башка бик күп татлы, баллы пешкән ризыклар, күп төрдә көнкүреш товарлары тәкъдим ителде бу көннән. Халык та канәгать. Ниһаять, бу көн килеп җитте ди алар. Ярминкәгә килдек, бик күңелле, бик матур, бөтен нәрсә бар. Нәрсә теләсәм шуны алырга була. Алла ашыр, утырту бәрәңге салдык, бик матур бәрәңгеләр күренде. Ашлык алдык, бөтен нәрсә бар. Рәхмәт. Инде шулай булып торсын. Илләр тыныч булсын, дөньялар тыныч булсын. Ярминкәләрне калдырмыйбыз инде, бик бай икән менә бүгенгесе бигрәк тәген сырлар алдык, менә сөтләр алдык. Менә итләр алырга дип чыккан идем, алдым. Кирәк әйберләр бар, нәрсә кирәк шуны ала аласыз. Килсеннәр кешеләр. Башка вакытлардан аермалы буларак сатып алучыларга бу ярминкәдә утырту бәрәңгесе дә булды. Аның берничә сортын туплап Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты хезмәткәрләре алып килде. Сортлы бәрәңгеләрне үз хуҗалыкларында утыртып карарга дип халык та кызыксынып алды. Килгәннәр элитный бәрәңге белән ел сайын берәр төрле сорт алмаштырырга тырышабыз инде. Аның арасыннан үзебезгә ошаган, тәме буенча да, анысы уңышы буенча да төрле кырткычларга каршы торучанлыгы белән дә бит инде үзебезгә ошаган алырга тырышабыз. Безнең әни дә 7-8 төрле бәрәңгене үстерде инде. Ел сайын аерым үйгә кирип, аерым кыядыр, төрле билгеләр салып, тамгалар салып, бозда да гел шулай аерым сакланды инде. Менә бу бүгенгесе элитный дип әйтәйин, безвирусный үстерелгән инвитро дип әйтәләр инде, проверкада үстерелә башлады. Аннан соң инде төрле теплицаларда үрчетелеп, менә безгә китереп җиткергәннәр, рәхмәт. Башка иптәшләргә дә, кешеләргә дә әйтәсе килә инде, үзеңә ошаганны сайлап алыр өчен мөмкинлекләр күп. Ярминкәләр шулай йышып торсын, чөнки товар төрлесеннән кирәк ине халыкка. Аның бөтенесе дә һәр өйдә юк бит әле. Менә инде малларын да бетереп бару өстендә халык. 3-4 төрдәге сортлы бәрәңгеләрне 120 сумнан саттылар. Китердек үзебез белән бәрәңге, 4 сорт различный, ранний спелый, средний спелыйлар. Бик әйбәт. Кешеләр йөри, ала. В основном алалар самбы. Ул шунда выдерживает небольшую нехватку влаги, жароустойчивый и устойчивый к крошению. Потом бар бездә сортлар Дана, Орлан и Реги. Регисы инде ул ранний спелый. Можно собирать инде где-то в июле. Буларын инде попозже, август. Эре бәрәңге ярминкәдә 35 сумнан сатылды. Шулай күләме күп иде. Кирәк булган һәркемгә җитәрлек булды. Ашлык белән сату итүчеләр дә шактый. Шыцу авыл хуҗалыгы предприятиесе 5 төрдә 5 тонна ашлык алып килгән иде. Бәяләренә килсәк, солы 10, арпа 12, бодай 12 сум 50 тиен, кукуруз 17 һәм борчак 18 сум тәшкил итте. Бодай, борчак, солы, арпа, кукуруз алып килде. Ничә тонна килгәнегез белән сату барамы, әйбәт барамы? Сату барам, алып бетерделәр инде. Менә доставка белән дә итеп апарып бирәсе була, теге 1 тонна күләмендә алганнарга. Сатылып бетте инде, менә ничә капчык кына әйбер калды. Булар сатылган икмәкләр инде. Ничә тонна килдегез? 5 тонна әйбер килгән. Һәр ел менә һәм мин үзем 4 ел дәвамында йөрелә. Ел сайын шулай сатылып бетерелә инде. Алга әлбәттә.
Байлар собасыннан Гүзәлия Вәли Мөхәммәтова үзендә вакыты булганда кәрҗиннәр үрү белән шөгыльләнә. Бакча, урам матурлыгы өчен тал агачларында эшкә җиккән, эшләнмәләрен ярминкәгә алып чыккан. Булар белән күптән шөгыльләнәм инде булай 1-2 елдан артык инде. Ну булар белән шул кичләрен телевизор караганда эшләр беткәч утырам инде. Үреп буш вакыттарак. Менә мондый агач үрә башладык. Бу Рәсәй пальмасы дип атала инде үзенчә үзе ивадан үрелә. Тагын гөмбәгә йөрибез инде. Яздан май аеннан гөмбәгә йөри башлыйбыз. Кара көзгә хәтле гөмбәгә йөрибез. Үзебезнең гөмбәләр менә тавыкларыбыз да бар. Үзебезнең йомыркалар. Бусы бутылычный дип атала. Менә монсы туры. Туры үсә торган менә мондыйлар да була. Кызыксынып аламы? Бик кызыксыналар. Хәзер бик популяр әйбер ул, актуальный әйбер. Урамга утыртасың инде, бакчага утыртсаң да ярый. Әйе, үзе тепикләп, шунда яфрак яра башлый өстеннән. Әминә Резида ханым файдалы ризык әзерләүгә игътибар бирәм ди. Махсус рецепт ярдәмендә көлчәләр пешерә, үләннәрдән чәй ясый. Аларны таләпләргә туры китереп фасовкалый. Әзер алып кулланасы гына. Күп еллар укытучы булып эшләдем. Хәзер инде 3нче высшее образование алгач, фитонутрициологка укыгач, табигать белән тәмле, файдалы ризыклар ясарга тырышам. Кешегә файда булсын дип. Менә бүген нәрсәләр алып чыктыгыз? Бүген Нинди файдалы ризыклар алып чыктыгыз? без ирәндек ясарга лепешкалар. Электән безнең борынгы заманнан әбиләр асыйлар иде аны. Тамырлардан, үләннәрдән, семечкалардан, свежевыжатый майлардан, өйдә ясалган оннан. Менә ул лепешка берне ашыйсың, атуклыклык 4 сәгатькә. Шинкәндә файдалы дөрес ризыклар кергән. Хаклар, чәйләр, тәмле сабыннар, гигиенический помадалар, кремнар ясарга да өйрәндем. Чөнки табигать бик мул, ул кешегә бик күп файда бирә. Өйрәнергә генә кирәк, һәм кулланырга кирәк. Менә сатып алучылар бармы, кызыксынучылар ничек? Бар. Күбрәк алар гигиенический помадалар, кремнар, чөнки хатын-кызның матур буласы килә. И хәзер күп акцент бирелә натуральный продукцияга, натуральный косметикага. Алалар лепешкаларны, үләннәрне яраталар, мәтрүшкә, мелисалар, чәй яраталар. Ярминкәләрне елдан-ел яхшырак оештырырга тырышабыз, әмма халыкның мәнфәгатьләрен канәгатьләндерү җиңел түгел ди район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илнур Кыддусов. Соңгы елларда читтән алып кайтып сату түгел, ә менә үзебезнең районыбызда җитештергән продукцияны күбрәк сатырга тырышабыз. Читтән дә килүчеләр бар, әлбәттә, хәлвәләр сатучылар менә балык сатырга килделәр, һәм Татнефть-Казан даже Казаннан бәрәңге сибәнәләре сатырга килүчеләр бар. Шуңа күрә инде без бу Саба шәһәрдән ярминкәләрен инде мол иттереп ассортиментта уздырырга тырышабыз. Булай мәгълүмат өчен инде менә Саба белән Шәмәрдәндә 80-дән артык нокта бүгенге көндә халыкка үзләренең товарларын тәкъдим итә. Монда рәхмәт әйтәсем килә мин үзебезнең Сабадагы азык-төлек җитештерү предприятиеләренә, фермер хуҗалыкларына, фермерларга, алар инде менә үзләрендә булган продукцияны алып килеп кешеләребезгә, райондашларыбызга тәкъдим итә алдылар. Үзебезнекеләр тарафыннан хәләл продукция тәкъдим ителүе сатып алучыларга аеруча сөенечле булды. Ярминкәнең бай булуына да уңай фикерен белдерде алар. Ешрак оештырсалар, тагы да яхшы булыр иде, дигән тәкъдимнәрен дә җиткерделәр. Ярминкәләр үзенә күрә бер халыкның үзара очрашуы, бер-берсен күреп хәл-әхвәл белешү урыны да бит. 1 апрельдән республикада санитар-экологик 2 айлык старт алды. Бу исә үзебезгә йөкләнгән территорияләрне чистартырга, тәртипкә китәргә кирәк дигән сүз. Бигрәк тә язгы карлар эргәннән соң, язгы чисталык 2 айлыгы кысаларында өмәләр дәвам итә. 2 айлык башыннан район җирлегендә шактый эшләр башкарылды. Акцияга авыл җирлекләре дә актив кушылды. Битараф булмаучылар үз территорияларын чүпләрдән арындырда, җыештырды. Тирә-юнебездәге тәртип беренче чиратта без кешеләрнең игътибарлы булуыннан һәм пөхтәлекне яратуыннан тора. Ә чиста урамнардан йөрү үзе бер рәхәтлек бирә. Килгән кунаклар алдында да күңелне күтәрә. Торган җирләребез өчен горурлык тудыра. Йорт тирәләрен үзебез эшли торган оешма биләмәләрен чисталыкта тотыйк. Сез атна информацион программасын карыйсыз, ә хәзер башка темалар турында. Узган атнада Икшермә кадет мәктәбе базасында ожаган 2-0 хәрби патриотик уенының муниципаль этабы үтте. Әлеге ярышлар алдынгылар хәрәкәтенең бер проекты булып тора. Уеннар быел 2нче елын үткәрелә. Чарада районыбыз мәктәпләреннән урта яшьтәге һәм югары сыйныф укучылары катнашты. Үткән елны ожаган уенында 2 төркем укучылар гына чыгыш ясаган булса, быел алар янына башлангыч сыйныф укучылары да өстәлде. Алар бер атна алдан үзләренең көчләрен сынадылар. Кичкәнәләр төркемендә 18, уртанчылар һәм югары сыйныф укучылары 30-га якын команда булып тупландылар. Бу чараның инде максаты укучыларыбызда шушы
патриотик характер тәрбияләү кечкенәдән, егетләребезне инде хәрби хезмәткә әзерләү, аларда дуслык булдыру, бердәмлек булдыру, татулык булдыру, туган илгә, туган җиргә, безнең туган төбәккә карата мәхәббәт уяту, аларда шушындый ярату хисләре тәрбияләү тора максат булып. Район буенча барлык мәктәптән дә укучыларыбыз бүген монда катнаша. Бер мәктәптә читтә калмады, бик зур рәхмәт әзерләгән командаларга, җитәкчеләргә һәм безгә инде ярдәм иткән Саба мәгариф идарәсенә шулай ук зур рәхмәтемне җиткереп калам. Шулай ук инде минем зур рәхмәт әйтәсем килә шушы Икшермә кадет интернат мәктәбе базасына, аларның җитәкчесенә Аят Нурфаязовичка, урынбасарларга, барлык укытучыларга, барлык техник хезмәткәрләргә, барлык пешекчеләргә бик зур итеп рәхмәт. Алар инде безгә бик зур ярдәм иттеләр. Барлык яктан югары дәрәҗәдә үткәрергә шушы муниципаль этап назар итсен. Муниципаль сайлап алу этабында 1100-гә якын укучы чыгыш ясады. Командада 10-шар укучы, кимендә 2 кыз һәм 8 егет. Укучылар спорт күнегүләре ясау, викторина сорауларына җавап бирү, мылтыктан ату, Калашников автоматын сүтеп җыю, радиация, химик һәм биология куркынычсызлык, экстремаль шартларда исән калу, эстафета кебек сынауларда әзерлекләрен күрсәттеләр. Узган елгы ярышларда командалар буенча гына чыгыш ясасалар, быел шәхси зачетларны да исәпкә алдылар. Саба гимназиясе командасының кечкенәләр төркеме Ожаган уенында 3-нче урын алуга иреште. Һәр елны шушы җиңү бәйрәме алдыннан безнең район күләмендә башта инде февраль аенда барлык мәктәпләрдә хәрби патриотик уен Ожаган бик актив рәвештә оештырыла һәм мәктәпләрдә җиңү яулаган укучылар аерым командага тупланып, район буенча без инде шушы Ожаган уена җыелабыз. Быел безнең Россия президент тарафыннан 2025 ел ул безнең ватанны саклаучылар елы буларак игълан ителде һәм шуңа күрә бу уенны оештыруга инде зур игътибар бирелә. Безнең гимназия командасы ел саен бу ярышларга ныклап әзерләнеп килә. Олы Кибәше мәктәбе укучысы Данияр Башаров спорт уеннарының даими катнашучысы. Узган елгы Ожаган ярышында алар команда белән бик яхшы нәтиҗәгә ирешкәннәр. Катнаштык Шәмәрдәндә 4-нче урын алдык. Безнең эстафета челночный бердәек и һәм турникта без тоже алдангылар идек. Без үзебезнең родинаны яратырга тиеш. Шундай уеннар, патриотик әйберләр булып торсын. Яшьтән чаңгыда әзерләнәм. Уже менә 6-нче ел китте. Бөтен ярышларга йөрим. Чаңгы ярышында төгәл урыннар, беренче урыннар алган бар. Аллаһка шөкер. Хәзерге уңышлар минем үземнең физкультура укытучысына рәхмәт. Рәхмәт. Үземнең чаңгы тренерына Руслан Рәхмәтовичка бик зур рәхмәт. Шулар белән бергә мин бу успехны достиг дип әйтим. Түбән Шытсу мәктәбенең 6-нчы сыйныфында укучы Сөмбүлә Нургалиева хәрби патриотик уеннарына команда ярышларын бик кирәк дип саный. Хәзерге вакытта менә ул менә шундый заница мәсәлән, менә шундый уеннар бик кирәк. Чөнки балаларны дуслы булырга, бер-берсенә булышырга кирәк. Шуны яхшырайта инде. Бәйге йомгагына килсәк, урта һәм өлкән яшь категорияларында да Икшермә кадет интернат мәктәбенең Патриот 116 командалары беренче урынга лаек булдылар. Урын алучы командаларга акчалата бүләкләр һәм алдынгылар хәрәкәте символикасы төшерелгән футболкалар тапшырылды. Беренче урын яулаган командалар районның данын Казан шәһәрендә узачак зона этабында яклаячаклар. Махсус хәрби операциядә катнашучы батырларыбыз белән таныштырубызны дәвам итәбез. Чираттагы героебыз Олыяз авылы егете Даниэль Гыйлметдинов 2023 елның 23 октябрендә өлешчән мобилизация кысаларында хәрби хезмәткә чакырыла һәм аны Украина территориясендә үтә. 2024 елның 1 июнендә Херсон өлкәсенең Кахов районы Днепрян торак пункты территориясендә махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак була. Үзенең вафатыннан соң 2024 елның 17 августында батырлык медале белән бүләкләнә. Батыр солдатның әти-әнисе Гөлсинә һәм Дамир Гыйлметдиновлар белән сөйләштек. Әңгәмәне сезгә дә тәкъдим итәбез. Гыйлметдинов Данил Дамир улы.
өлешчә мобилизация белән 22 елның 23 октябрында шушылай алынды. Экспода 2 ай әзерлек курслар үттеләр инде. И оннары соң шушы Херсонский облыска алып киттеләр. Шунда хезмәт итте. Елда 8 ай булды. Шул елда 8 айга бер тапкыр отпускага кайтып китте. Аннары соң отпускага кайтып киткәннән соң инде яңадан отпускага кайтырга рапортлар яздым диде. И аларны шунда эшкә кертеләр. Шунда һәлак булдыгыз. 24 июнь көнне безгә военкомнар килде. И безнең балабызның һәлак булуын әйттеләр инде. 1 июньдә һәлак булган, 6 июльдә алып кайтып күмелде. Инде теге балабызның монда кайтып җирләнүенә инде oldu. Bir нәрсәдән курыкмады, батыр булды. Херсонда шул мида булганда да, Украина булганда да bir нәрсә әйтмәде, зарланмады, әйтмәде. Все нормально иде. Көн сан, почти көн сан айтты. Все нормально иде. Все нормально. Булыр сабышын маз иде. Тыныч, тамаклар тук безнең диде инде. Аллаһка шөкер. Тәртип диде, борчылмас диде. Менә Казанга китте ул, 2 ел эшләде. Отпускаларда булмады, эшлим әле. Квартира алам дип, квартира алды. И менә шушындый сугыш чыкты да, үзенә насип булмады инде. Әни менә квартиралар алгач, әни квартиралар алмыйча өйләнмим, квартиралар алгач өйләнәм дип әйтте инде. Квартира да булды. Но квартираны инде үзе алып бетерә алмады, безгә завещаниелар калдырып, без ашкычларын барып алып инде. Менә шулай итеп кичкенә улыбыз инде квартираларның эшләрен дә эшләтеп бетереп куйган ия, абый кайтышка дип. Менә шушылай булып килеп чыкты инде. Язмышлар шулай булгандар. Инде нишисең язмыштан узмышлар юк. Калган гомерләребезне инде илләребез тынычланып, тынычлыкта, саулык сәламәтлекләребез белән инде тигезлекләребез белән калган балаларыбызның игелекләрен күреп, кадер хөрмәтендә яшәргә язсын. Илләргә тынычлык урнашсын, я Раббым. Һәрбер кеше сау сәламәт булып, тыныч дөньяларда инде матур итеп яшәсәгә. Музейлар балаларда үз илләре, үз туганнары, якташлары белән горурлану хисләре тудыра. Мәктәпләрдә эшләп килүче музейлар аеруча якын кадерле. Мондагы һәр экспонат син яшәгән төбәк белән бәйле. Бүген без Тимершык урта мәктәбенең туган якны өйрәнү музее Бөек Ватан сугышы темасына кагылышлы экспонатлар белән таныштырырбыз. Кичкенәме, зурмы, һәр музей өчен экспонатлар бертөкләп туплана. Тимершык урта мәктәбе музее ачылгач та экспонатлар туплау эше башлана. Кайсы укучы үзенең сугышта катнашкан яки сугыш вакытында тылда хезмәт иткән туганының фотокарточкасын, кайсысы сугыш кырларыннан исән-сау кайткан дәү әтисенең хатирәләрен язып алып килә. Бөек җиңүнең 80 еллыгын каршылаган көннәрдә музейдагы экспонатларга аеруча игътибар арткан. Стендлар, альбомнар яңартыла. Укучылар да музей ишекләрен ешрак ачып керәләр. Тимершык урта мәктәбендә укучылар һәм аларның әти-әниләре ярдәме белән тупланган шактый гына бай экспонатлары булган туган якны өйрәнү музее эшләп тора. Музейдагы экспонатлар кызыклы дәресләр үткәрергә, матур чаралар үткәрергә һәр вакытта да ярдәм итеп тора. Биредә Бөек Ватан сугышы чорын өйрәнүгә багышланган экспонатлар да байтак. Альбомнар төрле чорларда чыгарылган. Аларны инде безнең мәктәптә эшләп чыккан укытучылар ярдәмнәре белән чыгарган. Материал туплауда төрле чыганаклардан, төрле ярдәмлекләрдән файдаланганнар. Дон альбомы, сугышчан дон эзләре буйлап, сугыш афәтен күрергә язмасын укучылар иҗаты. Һәм инде аерым
шулай ук зур игътибарга лайык булып торган альбомнар бар безнең. Баш иябез бөек елларга, Бөек Ватан сугышы чоры балалары турында хәтер альбомы. Мондый хәтер альбомнары 3 тапкыр чыгартылды безнең 2016, 2017 һәм 2018 елларда. Бу альбомнарны чыгаруда безгә класс җитәкчеләре, укучылар, аларның әти-әниләре бик зур ярдәм күрсәтте. Шулай ук бу альбомнарны туплауда, материалны җыйнауда Гиниятуллина Илхамия Искандеровна да бик зур көчен куйды. Укучылар үзләренең бабайлары, Бөек Ватан сугышы геройлары турында әледән-әле өйрәнеп, проект эшләре яклыйлар. Һәм укучыларның яклаган проект эшләре безнең музей фондын тагын да тулыландырып, баетып тора. Киләчәктә менә шушы материалларны яңа буыннар кулланып, белемнәрен тирәнәйтерләр, Бөек Ватан сугышы турында өйрәнерләр һәм безнең тарихыбызны ныклабрак белерләр дигән өметтә калабыз. Тимершик урта мәктәбе музее эшли башлау белән туган як тарихына кагылышлы экспонатларны туплау эше башлана. Дөрес, аңа кадәр үк туган як тарихы белән кызыксынучы энтузиаст укытучылар материалларны туплый киләләр. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итәргә әзерләнеп йөргән бу көннәрдә мәктәп музеендагы сугыш чоры елларын яктырткан материалларны өйрәнү, барлау, тулыландыру актуаль. Тимершик урта мәктәбендә исә бөек җиңүнең 80 еллыгын кашлы уңаеннан күп төрле чаралар үткәрелә. Укучылар, укытучылар кеше белән бай күргәзмәләр эшләнгән, стендлар ясап куелган. Халык хәтере мәңгелек дисәләр дә, тарихи үткәнне, Бөек Ватан сугышының данлы сәхифәләрен онытмас өчен мәктәп музейлары эшчәнлеген җанландырып җибәрүдә сорала. Яраткан җырчыбыз хитка үрелгән бик күп җырлар авторы, композитор, шагыйрә, Татарстанның ат казанган артисты якташыбыз Туктар авылы кызы Тәслимә Низами шушы көннәрдә байлар сабасында булып үзенең иҗатын яратучылар белән очрашты. Чара Саба үзәк китапханәсендә үтте. Кунакчыл һәм ачык йөзле, бик тырыш бездә халык. Авылларым төзек, матур, куанам кайткан саен. Якташыбызның әнә шушы шигъри юллары белән башланып китте бу очрашу. Ул шагыйрәнең «Нәни генә йөрәктә» дип исемләнгән балалар өчен шигырьләр җыентыгын һәм «Таң чыклары тама йөрәккә» дигән поэмалар, шигырьләр, багышлаулар тупланган китапны тәкъдим итүгә багышланды. Миңа иң ошаганы беренчедән техник яктан. Менә китапны әйтәләр, балалар китапларын бик каты рәсемнәре матур дип, аннары соң йомшак тышлы, укырга рәхәт, бер сулышта укыла дип әйтәләр. Һәм шулай ук өлкәннәр шигырьләрендә ничек язасың синаларны, бер укый башласаң су кебек аерылып, бер сулышта укып бетерәсең диләр. Бу инде минем өчен иң зур әйбер инде. Бәя. Мин башта балалар өчен яза алмыйча азапланадыр идем. Хәзер оныклар үсә бит. Оныкларга кызыгып карап утыра, алар белән орлаша, гомумән ничектер балалар дөньясына кирип киттем. Күңелем бала булып китте. Менә шул үзеңне бала итеп хис итсәң, генә балалар шигырь язып була икән. Бер сулышта язам. Менә Күңелле очрашуга китапханә каршында эшләүче өлкәннәр клубы вәкилләре, балалар, авыл китапханәчеләре килде. Казан каласыннан да кунаклар кайтты. Кичәдә якташыбызның яңа шигырьләре, матур җырлары яңгырады. Зилә бу кичәгә әнисе белән Казаннан ук кайткан. Шагыйрәнең шигыре белән бәйгеләрдә дә катнаша. Рәхмәт, әни. Синең ягымлы карашың таң нурыннан яктырак. Һәр көн назлап уятасың, Худайдан бәхет сорап. Рәхмәт, әни, балкып яшә, бәхет нурында гына. Җырларга насип булсачы, бәхет турында гына. Мин Тәслимә апаның шигырьләрен яратам, укыйм. Мин аның шигыре белән конкурсларда катнашам, мәктәптә сөйлим. Тәслимә апаның иҗатын күптәннән таныш, аның җырларын бик озактан тыңлыйбыз инде, шигырьләре белән күптәннән танышбыз, китапларын укыганыбыз бар. Мин аңа бик сокланам, ничек кешедә шуның кадәр талант була ала. Ул үзе җырлый, үзе җырлар яза, үзе китаплар яза, үзе шундый зур гаиләне, балаларын үстергән.
Алда да Тәслим апаның иҗаты менә шулай янып торсын, балкып торсын, иҗат чишмәсе бер кайчанда саекмасын. Без аның моннан 1-2 ел элек Тукай музеенда булган очрашуында да, кичәсендә дә булган идек. Анда да бик сокланып кайткан идек. Менә шулай аны халык һәрвакыт яратып торсын, ул үзенең нурлы җылысын һәр кемгә өләшеп тора. Шуңа күрә без аны яратабыз. Давамлы булсын иҗаты, китаплары әле зур дәүләт нәшриятларында да дөнья күргән насыйп булсын. Тәслимә Низами хәтер яхшырак. Минем әби кечкенәдән сәхнәдә җырлап үскән, яратып шигырь сөйләгән. Бу гадәт миңа күчкән. Әби шигырьләр өйрәтә миңа татар телендә. Мәктәпкә барганчы диеп, шигырь ятлыйм мин көндән. Шагыйрәнең китап бәйрәмендә балалар да, олылар да менә шулай матур итеп шигырьләрен укыды. Аның җырларын башкаручыларның берсе булган Люция Мөбәрәкшина да гаиләсе белән кичәдә катнашты. Авторның матур җырын халык хөкеменә тапшырдылар. Тәслимә Низами һәр чарага тормыш иптәше Иван әфәнде белән бергә килә. Бүгенге көндә ул аның иҗатына илһам бирүче, тормышта төп терәге, бик актив тормыш рәвеше алып баралар. Туган авылы Туктарга кайтырга да, иҗат белән шөгыльләнергә дә, җәмәгать эшләрендә катнашырга да вакыт табалар. Очрашуга килгән китап укучылар, туганнары, дуслары үзләрен бик хөрмәт итә. Берәүләр композитор белән якыннан таныш булса, икенчеләре аны күреп танышырга дип килгән. Я знаю, что она и поэтесса, и заслуженная артистка Республики Татарстан, уже я говорил, и композитор она еще, кроме того, и певица. И вот на эту встречу меня пригласили, я пришел с удовольствием. На эту встречу желаю ей счастья, здоровья и долгих лет жизни. Бик күңелле матур очрашу булды. Якташыбыз үзе һәм якыннары иҗаты турында фикерләре белән уртаклашты. Шигырьләрем тормыштан алынганга күрә кызыклы, укучыма бик ошый. Бу елга күп һәм нәтиҗәле эшләргә дип үземә максат куйдым ди Татарстанның атказанган артисты, автор башкаручы Тәслимә Низами. Якташыбызга зур иҗади уңышлар телибез. Авыл җирлекләре, учреждение, оешма һәм предприятие хезмәткәрләре үзләрен кабат үзешчән сәнгатьтә сыный. Алар арасында туган җиргә кайтмаганнар хәтер китабына төренеп дип исемләнгән концерт программалары башланып китте. Мондый чараларны оештыруның төп максаты халыкны мәдәният тормышына якынайту. Сәнгать чыгышлары бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Концертларга стартны кабул итеп шушы көннәрдә Саба муниципаль районы финанс бюджет палатасы, территориаль казначылык департаменты бүлекчәсе хезмәткәрләре Иштуган мәдәният йортында чыгыш ясады. Фойеда килгән тамашачыны хәрби теманы үз эченә алган күргәзмә каршы алды. Теләгән кеше аның белән танышты. Үзешчән коллективларның концертын районыбыз халкы бик көтеп ала һәм яратып карый. Биредә дә Иштуганның үзендә яшәүчеләр генә түгел, ә күрше-тирә авыллардан да килеп концертны тамаша иттеләр. Быелгы мәдәни бәйге 1941-45 елларда булган илебез тарихында канлы чор булып язылган, зур афәт алып килгән бөек ватан сугышы темасына багышлана. Бабаларыбыз фронтта, әбиләребез тылда җиңү көнен якынайткан. Һәм инде менә шөкер, быел 80нче җиңү язын каршы алабыз. Концерт программалары да туган җиргә кайтмаганнар хәтер китабына төренеп дигән исем астында үтә. Һәм сугыш китергән газапларны чагылдыручы сәхнә күренешләре һәм шул елларның фронт җырлары белән сугарыла. Сүз дә юк, халыкка тарихны күрсәтүдә мондый бәйгеләр зур роль уйный. Совет халкының җиңүгә керткән өлешен күрсәтү, киләчәк буыннарга аны аңлату, ватаныбызны ярату һәм аңа карата патриотлык хисләрен тәрбияләү төп максат булып тора. Чөнки концертта хезмәткәрләрнең үз балалары да катнаша. Концертны тамаша итәргә дә балалар, яшүсмерләр, әти-әниләре белән килә. Шулай ук райондашларыбызның ялын оештыру, аларны мәдәни тормышка тарту, яңа талантларны ачыклауны да күздә тота мондый бәйгеләр. Әлбәттә, халыкта яшеренеп яткан талантлар күп. Сәхнәләрдә алар җырда, биюдә, нәфис сүздә үз осталыкларын күрсәтә. Махсус комиссия тарафыннан һәр чыгыш бәяләнеп тә бара. Шулай ук игътибар концертны оештыруда кулланылган бизәлешне, темага карата декорация, фото, видео документлар белән эшләүгә, теманы ачуга да бирелә.
свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Хатırımda min düşündesin, yuvaldım deyip korkup uyandım. Gözüm açsam tıpkın yoktu irte, sen yanımda, şolday kuandım. Baskınsında güzgü karşısına, uzun dolunların sütkensin. Dizlerine düşken dolkanlardan, ne soğuk bulup gitkensin. Легкий школьный бас тоже был у нас. У него судьба была такая. Помню, как сейчас наш 10 класс закружила вьюга фронтовая. Шулай ук Бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган зур концерт район мәдәният йортында мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан да киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Хәзер спорт дөньясыннан бер хәбәр. Лесхоз бистәсендә урнашкан Нарат боз сараенда фигуралы шоу буенча республика күләм һәм боз сарайының классификацион ярышлары узды. Спортның бу төре иң тамашалы һәм иң моторларыннан санала. Фигуралы шоу гүзәллекне, камиллекне, тизлек һәм ирекне чагылдыра. Ышанычлы хәрәкәтләр белән шушы могҗизаны җиңел һәм төгәл итеп күрсәтү өчен күпме вакыт һәм көч таләп ителә. Шушы көннәрдә уздырылган Нарат 2025 фестивалендә беренче адымнарын гына ясап килүче яшь фигуралы шоучылар да, спорт мастерлыгына кандидатлар да үз осталыкларын күрсәтте. Бәйгедә Башкортстан Республикасыннан, Чаллы, Түбән Кама, Казан шәһәрләреннән һәм башка күп кенә районнардан килгән 200-дән артык яшь спортчы катнашты. Наши соревнования в Сабинском районе, поселке Лесхоз, проходят традиционно уже много лет.
Соревнования делятся на 3 части. Проходят соревнования республиканские, классификационные, где участвуют спортсмены спортивных разрядов от 3-го спортивного до КМС с возможностью выполнить разряды, и классификационные соревнования, где участвуют спортсмены с 3-го юношеского по 1-й юношеский. И также есть фестиваль для самых юных участников, где самые младшие спортсменки 4 годика 2020 года рождения. Менің айтасың кейінді шын ойық. Рахмат тренерға, Анна Владимировна, шайтып, керем айтып, республика яшыларында ұшы еш фигуристларны үйреткен үшін, һәм барсандағы метлесім кейінді солық сәлемәдік. Бызга чыккач, үз-үзеңә шанырга кирәк дип байлар сабасыннан Нәргизә Хаҗиәхмәтова. Аңа 7 яшь, ул Олимп спорт мәктәбендә фигуралы шоу белән 3 ел шөгыльләнә. Әлеге ярышта да үз разрядында 1-нче урын алуга иреште. Я очень хорошо занимаюсь и хорошо тренируюсь. Получаю места. Чтобы тренер не ругал, надо исправлять ошибки. Фигуралы шоу ярышларында Олимп спорт мәктәбе укучылары бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Үз разрядында Нияра Хасанова, Суфия Алиева, Латифа Гарафиева, Виолетта Гареева, Нәргизә Хаҗиәхмәтова 1-нче, Сәфинә Шәрәфиева, Агния Горник, Сәмир Салимов 2-нче, Илона Гареева 3-нче урынга лайык булдылар. 2006 елдан башлап ел саян 13 апрельдә Россиядә меценат һәм хәйрияче көне билгеләп үтелә. Бу көн мохтаҗ булган һәркемгә ярдәм күрсәтүче, коммерциячыл булмаган файдалы иҗтимагый эшчәнлекне үстерүгә ярдәм итүче, һәр яхшы эшкә иганәләр кертүче көн. Барлык меценатларга, хәйриячеләргә һәм волонтерларга игелек, юмартлык һәм шәфкатьлелек өчен рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Сезнең үрнәгегез кешеләрдә уңай гражданлык энергиясын уята һәм игелекле эшләрдә катнашудан шатлык алырга өйрәтә. Баручы атнабыз шундай яңалык хәбәрләре белән истә кала. Кичләрегез һәм ялларыгыз күңелле һәм матур үтсен. Тормыш юлларыгыз шатлык, куанычлардан гына торсын. Исән сау булыгыз.